2013 наркомания белән авыручылар саны кимсә дә, тулайым республика буенча наркотик мәдәләр кулланучылар белән хәл кискен кала бирә. Чөнки яңа наркотик мәдәләр чыгып кына тора. Соңгы 4 елда гына да 80ләп яңа психоактив мәддә уйлап табылган. Аларны наркотик дип классификациягә дә кертеп өлгермәгәннәр наркомафияләр таратуга да керешкән. По тяжелым наркотикам количество Исәптә торучы авыр наркотиклар кулланучылар саны үзгәрешсез калды. Элеккечә 9 кеше. Ә менә беренче тапкыр яки сирәк кенә булса да наркотиклар кулланучы 19 кеше исәптә тора. Профилактик исәптә торучылар саны азайды дип әйтә алабыз. Наркоманияны профилактикалау 2020 елга кадәр каралган Россия Федерациясе наркотикларга каршы дәүләт сәясәте стратегиясендә мөһим урын алып тора. Наркотик мәддәләрне медицина кушуыннан тыш һәм законсыз рәвештә куллануны җитди киметү стратегияның төп максаты. Основой долгосрочной стратегии наших действий является сбалансированная система мер по снижению спроса на наркотики и сокращению их предложения. Для этого республикой и муниципальными антинаркотическими комиссиями необходимо и дальше повышать уровень координации и совершенствовать алгоритм взаимодействия органов исполнительной власти и правоохранительных структур, а также шире привлекать представителей различных институтов гражданского общества. Уверен, по-прежнему вашими надежными союзниками остаются родители, неправительственные организации, представители традиционных религиозных конфессий и бизнеса. Становление влиятельного антинаркотического общественного движения будет способствовать формированию нетерпимого отношения к наркотикам и на бытовом уровне. Киндер үсүче мәйданнарны юк итү наркотикларга каршы көрәшүчеләр өчен алдагы елларга төп бурычларның берсе. Безнең районда да андый плантацияләр җитәрлек. Киндерне чаптырып һәм яндырып кына җиңеп булмаячагы хәзер көн кебек ачык. Монда яңа усуллар ярдәмгә килергә мөмкин. Шуларның берсе киндер үсүче мәйданнарга балтырган чәчү. Ул тора-бара киндерне кысырыклап чыгарырга сәләтле. Главный упор, конечно, это профилактика. Профилактика, еще раз профилактика. Я думаю, Төп игътибар профилактикага юнәлдерелергә тиеш. Яз җиткәч без мәктәпләрдә, белем бирү учреждениеләрендә янә тестлаштыруга керешәчәкбез. Бу кисәтү чарасы. Һәрбер укучы менә тест үткәрәләр, менә минем куллануымны ачыкларлар дип белеп торырга тиеш. Бу профилактика ягыннан уңай тәэсир итә. мера является предупреждающим, и каждый ученик. Узган елда 56 Татарстанны наркотиклар куллану нәтиҗәсендә якты дөнья белән хушлашкан. Киләчәктә корбаннар санын арттырмас өчен дәүләт стратегиясендә наркотикларга ихтыяҗны киметеп, тәкъдим итүчеләр санын азайту юнәлешләре каралган.